MTV. Сәлем дуслар. Эфирда шоу-біз тапшыруы. Нихаят, біз күтіп алған, сағынған жылы жей айлары да келіп жетті. Язның соңғы атнасы татар эстрадасында нинди яңалыклар калдырган икән? Хәзер мин, Рената Тей, сезгә аларны сөйләрмен. Бүгенге чыгарылышта татар эстрадасы йолдызлары кайда, кем белән ял итә? Гөлназ Асаеваның яңа мәхәббәте кем? Ландыш Нигъмәтҗанова, Фәрит Таишев нинди съемкаларда катнашкан? Әлеге һәм башка яңалыкларны сөйләргә мин әзер. Димәк, башлыйк. Җәй җиткәч, концерт сезоннарын тәмамлап, бакча эшләрен төгәлләп, җырчылар берәм-берәм җылы якларга оча. Ял итүчеләр исемлеген хәзер сезгә җиткерермен. Данир Сабиров гаиләсе белән һәм Рамилә Хәйретдиновлар Төркиянең Билек шәһәрендә. Мөнир Рахмаев хатыны Илсия белән Анталиядә ял итә. Җырчылар берсеннән-берсе матур фото, видеоларны Инстаграмда урнаштырып торалар. Салават Миниханов исә ике куянны бергә тотып, Төркиядә эшләрен дә эшләп, бераз ял да итеп йөри. Татар башкорт эстрадасының танылган җырчысы Әнвәр Нургалиев башкалардан аермалы буларак берничә илне бер юлы карап кайтачак. Әле күптән түгел генә Германиядән да ялкынлы кайнар сәламнәрен юллады. Җырчылар сабантуйлар алдыннан шулай ял итеп көч туплап кайтырга җыена. Без исә аларга исән сау гына туган якларыбызга кайтып җитүләрен теләп калабыз. Башкалар ял итеп йөргән арада Ландыш Нигъмәтҗанова иҗат эшләре белән шөгыльләнә. Узган атнада җырчы TMTV Production коллективы белән очрашу җырына клип төшергән. Клипта җырчының тормыш иптәше Фәрит Таишев, аларның балалары Әнвәр, Ләйлә, Гомәр дә катнаша. Клипның премьерасы кайчан булыр? Әлегә билгесез. Ләкин иҗат процессында катнашкан администратор, режиссерлар белдерүенчә, клип бик шәп килеп чыккан. Гөлназ Асаевага кияү тапканнар. Җырчының фанатлары Гөлназны бәхетле төркеменең солисты Лев Кулушев белән кавыштырган. Утсыз төтен булмый дигән кебек, әлеге сүзләр юктан гына килеп чыкмаган. Гөлназ да, Лев та Instagram аккаунтларында еш кына бер-берсе белән видеолар урнаштыра. Алай гына да түгел. Левның бер сторисында Гөлназның инесе Кәрим дә күренә. Әлеге фактларны туплап, тамашачылар Гөлназ белән Левны кавыштырып куйганнар да инде. Җырчылар үзләре комментарий бирмәде. Ни генә булуга карамастан, икесенә дә бәхет кенә телибез. Байбулатның бүгенге репортажы татар эстрадасының көрәшче җырчыларының берсе Булат Нигъмәтуллин белән. Алар кайда булган, нинди темаларга аралашкан, Булат Байбулатка нинди серләрен сөйләгән, хәзер бергәләп беләчәкбез. Сәлем дуслар, шоу-біз тапшыруның тарихында беренче тапкыр. Сез карап утыра торган зәңгәр экраннарда гәүдәдәшләр, адашулар, милләттәшләр һәм башкасы, кыскасы сезнең каршыда ике Булат булачак. Әйдәнең белән танышу өчен, әйдәгез безнең белән. Киттек. Әйе достым, син ялгышмадың. Бүген бездә кунакта башкаларның сүзләрен кирәксенмәгән Татарстанның атказанган артисты Булат Нигъмәтуллин. Булат, хәерле көннәр. Сәлем, Адаш. Хәлләр ничек, Булат? Әйбәт, Аллаһка шөкер, үзегездә ни хәлләрдә? Аллаһка шөкер, әйбәт кенә. Ни өчен башкаларның сүзләрен кирәксенмәгән, аңладыңмы? Ну, чамалыйм. Кирәкми синең сүзләр дигән. Биргән вәгъдәләр. Булат, ничек кәефләр гомумән сөйләп кит әле? Аллаһка шөкер, кәефләр бик яхшы. Яңа җырлар иҗат итәбез, эшлибез, яңа сезонга әзерләнәбез. Һәм безнең бик күп бер мощный программа әзерлибез һәм бик күп гастрольләр, Алла бирсә, планлаштырабыз. Башкортстанда һәм Татарстанда әлбәттә. Алар турында әле без төпләп торып сөйләшербез. Менә әлегә сорыйсы килә. Шушы эшләрдән тыш арынып алганда бераз гына ял итәргә вакыт табыламы? Табыла, әлбәттә, җәй көне инде ял итәргә дә, эшләргә дә вакыт
табам, чөнки мин физик эшендә яратам, авылга кайтып эшләргә дә, монда да теге яисә инде просто урамга чыгып менә йөреп керергә, берәр физкультура белән шөгыльләнергә, турникта яисә брусьяда теге шундый рәхәт җәйкене. Менә площадкалар күп бит инде хәзер. Һәрбер өйдә площадкалар бар. Шул площадкада бераз гына шөгыльләнеп, сөякләрне кем әйтмешли, нитеп, җылытып, шулай итеп алырга яратам. Димәк, актив ял төренә өстенлек бирәсең, индеме? Балыкка йөрергә яратам җәйкене менә. Әле быел бер ни булды? Яхшы гына леш. Ансын без Instagram'dan карап белдек инде. Менә инде без хәзер шулай актив ял төрен сайладык. Менә шундый электросамокатларда без бүген Горький Әмәт урман паркында. Мондый аппаратта йөргән бармы әле? Бундый аппаратны гомумән тотып та караган юк иде. Шуңа күрә хәзер беренче тапкыр опасный номер булачак. Biz Аллага тапшырып башлыйбыз. Сез дә гәрдә күңел ятырга теләсәгез, килегез монда Горький Әмәт урман паркына. Монда сәпитләрме сездә? Сәпит. Матай диләр. Матайлар, менә матай менә шундый гына сәпитләр, самокатлар һәм башкасы. Матай инде бу, только электрический матай. Менә хәзер белербез, ничегрәк, ни күпме ат кеше бар микән, әйме? Белербез алга таба. Без башлыйбыз. Шулай дип дуслар, рәхәтләнеп йөрдек, битләребезне койдык дип әйтсәк тә булаймы халык телендә. Тик хәзер инде рәхәтләнеп аралашып алсак та була. Булат, сөйләп җибәр әле, менә бу инде безнең тапшырыбызның традицион соравы, соңгы араларда ниләр майtarып йөрисең? Ну, соңгы араларда ишеткәнсездер дә, күргәнсездер дә, яңа җырларыбыз чыкты. Шулай ук эфирда да алар яңгырый, радиоларда да яңгырый. Үзебез катнашкан, үзебез иҗат иткән, үзебезнең җаныбызны, йөрәгебезне керткән җырлар дип әйтик инде. Үзебез аша үткәргән җырлар. Һәм аннан соң аларга клип төшерергә җыена берибез, һәм әлбәттә инде гастрольләрне планлаштырабыз көзге айларга, Алла бирсә, зурлап Башкортстан буенча һәм Уфада, Казанда да Алла бирсә кабатларыбыз дип уйлыйм, һәм Татарстан буенча да. Менә үзең дә әйтеп киттең, син бит инде яңа җырларың белән, хит булган җырларың белән иҗатыңа яңа сулыш бирдең дип әйтсәк тә була. Менә бу җырга килгәндә, менә ул җырның тарихын сөйләп җибәр әле, ничегрәк иде? Кем җыры, кем иҗат иткән җыр? Кайсын сорыйсың? Бу, беләсеңме, бигрәк тә кирәкми синең сүзләр җырына багышлана. Синең сүзләр, чыннан да студияда утырганда Марат белән нидер бер тема башта йөридер әйләнеп. Шуннан соң бу теманы мин, ничек дип әйтим инде, Маратка әйттем дә, һәм аның ниндидер көй барлыкка килде дип әйтик. Ул чыгып керде дә, уйланып, шуннан соң көй барлыкка килде. Шуннан соң яра, иң беренче бит инде нидә булса проигрыш языла, мәсәлән, припев языла, аннан соң җыр языла. Шул припев язылганнан соң инде минем сүзләре барлыкка килде. Минем башка сүзләр килгәч, инде мин әйтәм хәзер ничәләргә инде. Припев язылды бит инде. Припевны язганнан соң беренче куплет кирәк, икенче куплет кирәк, яисә өченче куплет кирәк. Шулай бит инде. Туктарам әйтәм. Әйдә, үзем язып карыйм әле. Һәм шуннан соң инде язылды. Менә илһам килгәч, җыр шулай языла инде. Сүзе дә языла, көе әлбәттә Маратныкы булды, аранжировкасы да аныкы. Һәм без бергәләп шундый махсус теге үзебез иҗат иткән күмәк проект булды инде бу. Икебезнеке. Менә бу җырны яздырганда тамашачы күңеленә шул хәтле керер дип уйладыңмы? Алдан ук белдеңме? Менә шундый сиземләү бар идеме? Бу җырны бигрәк тә шундый сиземләү ничектер барлыкка килде. Шул җыр язылу процессында. Просто без аны язганда үзебез кайфовать дип яздык дип әйтсәм була инде. Менә шундый бер кураж тотасың бит әле. Сиңа рәхәт, син төне буе йокламыйсың, иртә белән язасың, эшлисең, ару талында белмисең. Менә җыр биткәнче, син аны эшләп бетергәнче эшлисең, һәм ул синең бөтен уйларыңны, бөтен синең бер нәрсәгә дә син отвлекаться итмисең. Сиңа монда телефонда ташлыйсың, җавап та бирмисең. Менә барлык тик шул җыр эчендә генә яшисең. Менә шундый процесс иде бу. Менә андый вакытта инде чыннан да җыр булып чыгадыр дип уйлыйм. Өмет бар андый җырда. Инде клибына килгәндә әле уйлый башладыгызмы? Ниндирәк стильдә төшерергә? Стиль
мында әле уйламаган стиле. Но иң беренче сценарий кирәк, нинде булса нәрсәгәдер таянырга кирәк. Әле бу уйлау процессы бара, әле уйланып бетелмәгән. Без бу клипны шул июль айларына төшергә, июль башларына төшергә дип планлаштырабыз. Әле әзерлек бара. Демәк, инде көз айларында тамашачы рәхәтләнеп карый алачак әлеге сюжетны. Алла берсә карый алачак дип уйлыйм. Менә тагын сорыйсы килеп тора. Узган атнада Инстаграмына күрдек, балыкка баргансыз, бик күңеллеген әйтеп ийме? Әйтеп киткәнең син әле дөрестән дә бу гамәл белән җенләнәсеңме үзең дә? Мин балык туры яратам. Ләкин мин үземне профессиональ балыкчы дип әйтә алмыйм, әлбәттә инде. Мин любитель шундай яратам. Табигать кочагында учак ягып, әзрәк ит кыздырып, сөйләшеп, төрле менә шушы хузурланып табигатьнең май айында чәчәк атканына шундый матур үзе табигать үзе бит менә матур булганда шуннан да илһамланып кайтып китәсең. Һәм аны балыгы да эләксә инде, әлбәттә аннан да яхшырак булмый. Бер балык мин эләктердем быел. Һәм ул нинди балык? Һәм ул балык леш булды. Яхшы гына 1 кило ярымлы леш эләкте миңа. Насыл кая китте ул? Ухага киттеме? Ухага түгел, кыздырып башладык. Әле шулай күптән түгел генә Казан тамашачын бик шәпский программалы шәп концерт белән сөендергәнен бит әлеме? Менә шушы концерт турында да сөйләшеп китик. Тамашачы ничек кабул итте? Гомумән ничек узды әлеге концерт? Бу программа үземнең шәхсән программа булып барды инде. Чөнки чыннан да җырлар күп җыелган. Күптән инде минем сольный программа куйганым да юк иде. Шуңа күрә дә бөтен җырларны инде сыйыштырып бетереп булмый бер программага. Иң якыннарын үземә җырлыйсы килгәннәрен сайладым мин. Җырлыйсы килгәннәр тагын калды әлбәттә. Алла бирсә, әйтәм бит, тагын кабатлап бәлки көз айларында, кыш айларында тагын бер күрсәтербез әле бу концертны дип уйлап торам. Без аны видео съемкаларында эшләдек махсус. Һәм бу программада мин инде минем элеккеге җырларны шулай ук сагынган тамашачылар утыра иде дип карап утырдым. Чыннан да алар элеккеге җырларны без аларны аранжировкаларын үзгәртеп, бераз икенче ракурстан яңгыраттык, шулай ук яңартып дип әйтик инде. Һәм шулар өстенә яңадан яңа җырлар өстәлде. Һәм бу әйтик инде шундый микс килеп чыкты. Элеккеге һәм хәзерге халат дип әйтик. Һәм шушы элеккеге белән хәзергене кушкач, бигрәк тә кызык килеп чыга икән. Миңа калса инде элеккеге җырлар шулай ук кеше күңелендә алар яши, яңаларын алар һаман синнән көтеп торалар. Шуңа күрә дә мин уйлыйм инде бер кайчанда элеккеге җырларны онытырга ярамый, һәм яңаларын әлбәттә кеше кабул итә икән, әлбәттә аларга бу продуктны бирергә кирәк, кешенең иштәсе килә икән, без аны әлбәттә һәр вакытта да яңратырга әзер. Менә әлеге концерт программасы белән шул әлеге программа белән гастрольләргә җыенасызмы? Менә графиклар ясап ятабыз дигәнең. Бу программа булачак, но ул бераз үзгәрәчәк әле, чөнки мин үзем менә гастрольгә чыкмыйм. Без Дилә белән бергә чыгабыз, берлектә гастрольгә. Шуңа күрә бераз гына яңартылу булачак, яңа состав булачак. Инде без аның өстендә эшлибез. Музыкантларны тупларга, биючеләрне барсында хәтта мин уйлыйм, бәлки нинди булса бер кастинг шикелле әйбер дә оештырырга дип уйлыйм. Бу концертны оештырганда. Без аны турында әйтербез дип уйлыйм. Рәфис Атакас сезнең белән чыгамы гастрольгә? Рәфис Атакас безнең белән гастрольгә әле мин кая чакырасыз, шунда барам дип әйткән иде. Шуңа күрә аны да сөйләшеп бетерәсе бара. Алар микән ничек аның планнары булып бетер, анысы үзеннән тора әлбәттә. Кыскасы, менә күз айларында үзегез күрерсез, үзегез белерсез, име? Дуслар, барсында без сөйләп торырбыз Instagram шилтәреннән. Әле, конечно, җәй көне менә әле Instagram актив түгел, чөнки без әле без гына ялда. Аннан соң инде без активлаша башлыйбыз көзгә таба. Шулай бит әле Булат, менә театраль солянкада да үзеңнең актерлык сәләтеңне ачырга туры килде сиңа, шулай бит тамашачы шулай ук бик яратып кабул итте. Анда инде син барыбыз да яраткан полиция хезмәткәрен башкардың белән ничегрәк сиңа әлеге роль? Бу роль миңа күрсәткәч тә бу рольне миңа ошады, чөнки үзем теге формада кешеләрне хөрмәт итәм, яратам һәм үзем дә форма кигәч сиңа килешә диделәр. Мин әйтәм, ярар, все нормально алайса. Җырчы булмасаң, әгәр дә
военный кеше яхшы чыгар идесеннән диде. Яхшы военный чыгар идесеннән дип әйтте Хәмдин апа. Менә хәзер без тикшереп карыйк әле бер кичкенә генә имтихан военныйларның, хәрбиләрнең инде син бигрәк тә полиция хезмәткәрләренең званияларын беләсең микән? Менә әйдә әйтеп барамын сиңа, син язып бар, былай гына күрсәтсәң дә була менә званияларны. Тиз генә. Менә мәсәлән, рядовой иң җиңеле. Рядовойда нәрсә безнең анда? Монда хәтта бер нәрсә ясамасаң да була. Рядовойда бер нәрсә юк. Менә күрсәт шулай килешкән менә. Әйе. Икенчесе булып младший сержант. Ничегрәк була микән? Младший сержант бер ни сызык. Безгә бу әйбер кирәк тә түгел икән, әйме? Әйдә. Безгә Булатка iPad кирәк булмады. Күрәсең, былай гына әйтеп аташа младший сержант әйтте, старший сержант ничегрәк була? 300 инде. Алайса капитан ничек була микән, капитан? Ну, капитан бер нидә полоска погонда һәм 4 йолдыз. Майор ничегрәк? 2 полоска кызыл, бер зур йолдыз. Генерал-лейтенант. Генерал-лейтенантның аның бизәкләре дә бар әлендә. Әйтик, и бер зур йолдыз була генерал-лейтенантның. Тукта, лейтенантның берәү генә түгел. Генерал-майорның берәү генә. Майорның берәү була. Генерал-лейтенантның 2 зур йолдыз була. Яхшы. Менә син үзең театраль солянкада нинди званиедә идең? Мин анда генерал булырга теләгән подполковник званиесендә идем. Менә подполковник ничегрәк күренә, ничек подполковник ниндирәк була? Подполковник ниндирәк була? Ничә йолдызлымы? 2 сызык, кызыл сызык һәм 3 йолдызы бар. Бу полковник була түгелме соң? Тукта, анысы полковник, 2 генә йолдыз була монда, подполковник. Менә үз ролен үлеп яраткан Булат Нигъмәтуллин. Миңа калса Хәмдин апа дөрес әйткәндер, чөнки күпчелек званияларны белдең. Ул теге әзмәз генә кемдә дә булгалы инде, улаймы? Онытып җибәргә мөмкиндер миңа калса, ләкин иң мөһимнәрен әйттең. Афәрин. Рәхмәт. Алга таба дәвам итәбез. Дуслар, безнең минем адаш Булатлар шундый булалар инде алар. Менә буш кул белән килмәгән, бик шәпский бер бүләк белән дә килгән әле. Әлеге бүләкне ничек итеп уйнатырга икән без озак уйладык да бер фикергә килдек, бер уртак фикергә килдек. Безнең Instagramда постка чыгачак менә әлеге тапшыруның анонсы, һәм инде шушы анонс астына, әлеге пост астына иң кызыклы комментарий язырга кирәк. Бит менә Булат Нигъмәтуллинның самокатта йөрүе буенча гомумән менә шушы артистка, шушы җырчыга кагылган кызыклы комментарийга Булат Нигъмәтуллин менә шундый шәп бүләк була. Булат, аңлатып кит, нәрсә бу? Нәрсә ясап була инде? Флаг итеп куеп була, моны белмим мин. Менә моның алдында нәрсә дигән? Булат Нигъмәтуллин Булат дигән. Бит. Бу минем фирменный логотип, һәм әлбәттә теге сез яраткан җырның артыгыздан күп шәйнә бирсәләр, менә шундый артта язылган кирәкми синең сүзләр дип. Нормально инде. Һәм инде махсус сезнең өчен контакт шелтәрендә сезгә җыр да бүләккә була. Нәкъ әлеге җырымы кирәкме синең сүзләр дигән җыр бүләккә булачак. Менә шуңа күрә көтәбез Булат Нигъмәтуллин дөресрәк көтә сезнең кызыклы комментариягызны. Аннан соң инде без сезнең белән элемтәгә чыгырбыз. Шулаймы? Менә шундый мотор пакеты да бар әле аның. Менә шунда мотор итеп бирәбез. Шулай бит? Пакеты белән бергә монда 2 бүләк булып чыга инде хәтта. Упаковкасы да булырга тиеш бит инде. Сезгә дуслар. Акыр активрак булыгыз, язырсыз, көтегез, без алга таба дәвам итәбез. Булат, менә гастрольләргә Дилә белән чыгабыз дидең. Дилә белән әле берәр дуэтлар күренәме әле тагын шулай ук менә яңа халык яраткан дуэтлар бар. Шуны көтелгән, без көткән, үзебез көткән дуэтларның берсе инде ул. Әйтик, абый белән сиңгел дигән җыр булды бит инде. Аны махсус безгә язылган җыр, Ләйлә Дәүләтова иҗат иткән җыр, Зөфәр Хәлетдинов, композитор Зөфәр Хәлетдинов кийин язган. Һәм Илназ Бахның бик матур җыры бар. Ул аны безгә күрсәтте дә, мен әйтәм, Илназ, бу нәкъ чыннан да безгә шулай язылган җыр, абый белән сиңгел турында, ләкин абый белән сиңгел 2 дип әйтик инде моны. Бу инде бераз яшәгәч, тормыш тәҗрибәсен туплагач, шундый җырлана торган җыр.
Менә без аны әзерлибез, Алла бирсә. Бу җырны качан тыңлап булачак инде безгә, тамашачыларга? Көз айларына яңа программага без аны әзерлибез һәм Алла бирсә тамашачыларга ишеттерәчәкбез. Димәк, җәй бетте дип тамашачылар бердә моңсуламасын, чөнки җәй бетүгә әлеге җыр чыгачак. Я, Алла бирсә. Булат, менә көннәрдән бер көнне Instagram җилтәрендә бер пост чыккан иде, бер хәбәр чыккан иде. Анда язылган иде: Булат Нигъмәтуллин әйткән 2 нокта каршымдагы менә ул шрамны бетереп булмый дип. Бу нәрсә дигән сүз, бу нинди әйбер бу? Гомумән әле юк иде бит әле ул. Ул бар инде ул 98 елдан бирле бар. Әйе, шулай килеп чыкты. Теге яшьлек, кызулык. Шуңа күрә теге машинада сак булыгыз. ДТПларга эләкмәгез. Менә исән сау йөрегез. Менә шуның истәлеге калды инде. Һәм шушы шрам җый була бит инде. Шушы җый буенча мине күп очракта таныйлар һәм нинди дә булса бер үзенә күрә танылу, таныклык билгесе дип әйтәмсең инде. Шарм китерә, бозма бу шрамның дип әйтүчеләр күп. Әйтәм, ярар. Калсын алайса. Менә кайбер кеше бит хәзер бигрәк тә ул яшьләрдә бик модага кирип китте хәзер. Махсус кыралар кашларны менә шулай иттереп, менә шулай матур булсын дип. Кашлар да бар. Син инде әлеге моданы 98 елларда ук ачкансың, күрәсеңме? Әйе, мин беренче. Менә Булат, хәзер инде микрофонны сиңа тапшырам, бит. Тамашачыларга, үзеңнең тамашачыларыңа, гомумән безнең телевизор караучыларыбызга рәхмәт сүзләреңне, фикерләреңне белдерсәң була иде. Рәхим ит. Хөрмәтле ТМТV каналын караучылар, хөрмәтле тамашачылар, концертларга йөрүчеләр, җырларыбызны тыңлаучылар, хөрмәтле ТМТV хезмәткәрләре, радиода, телевидениедә эшләүчеләр, барыгызга да исәнлек саулык телим. Иң беренче исәнлек саулык булмаса бер нәрсә эшләп булмый, шулай бит. Һәм әлбәттә һәр вакытта да яшәү дәрте бер кайчан да сүнмәсен. Һәм киләчәктә әйтик, сезнең бөтен планнарыгыз, кылган нинди булса эшләрегез уңыш китерсен һәм Алла бирсә инде шушы җыр моң белән әлбәттә яшәргә язсын, тата җыр бер кайчан да сүнмәсен, чөнки җыр булганда барсы да яхшы булачак. Җырлап яшик, бергә булыйк, бердәм булыйк. Айрым трек дип тә әстәп җибәрәбез дә. Рәхмәт бик зур Булат килгәнеңә, рәхмәт бик зур безнең белән шушы төтүтләрдә йөргәнеңә. Сиңа алга таба да уңышлар телибез, концертларыңа чакырып тор, яме, безне дә сөендереп тор һәм инде гомумән алганда уңышлар. Рәхмәт. Менә шундый күңелле туда без дә сезнең белән сау булашабыз һәм инде гадәттәгечә әйдәбез. Шоу без йолдызлар турында һәм Булат Нигъмәтуллин турында да барысын да беләбез. Шулай итеп, дуслар, без Булат Адаш белән тиреләп пешкән шигырьдек. Хәзер инде әлеге түтүтләребезне парковка куябыз, димме? Так, парковкамда платнымы, бесплатнымы? Безгә бесплатно менә монда менгезеп куябыз. Ярар, алайса бер сәгать торып була әле. Яңалыклар тәмам. Барыгызга да онытылмаслык җәй айлары теләп, мин, Рената Тей, сезнең белән сау булашам. Киләсе очрашуларга кадәр. Пока.